Musa Jalil ышанма. Сиңа минен хәбәр китерсәләр, уйыгылган арык дисәләр, син ышанма, бәгърем, мондый сүзне дуслар әйтмәс якын күрсәләр. Байрагыма каным белән язган, антым чакыра алга барырга. Хакым бармы минем абынырга, хакым бармы минем арып калырга. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, алмаштырган илен дисәләр, син ышанма, бәгърем, мондый сүзне дуслар әйтмәс мине сөйсәләр. Илдән киттем илһәм синең өчен, автоматым асып аркама. Илемне һәм сине алмаштыргач, җирдә миңа тагы ни кала? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, Муса инде үлгән дисәләр, син ышанма, бәгърем, мондый сүзне дуслар әйтмәс сине сөйсәләр. Туфрак күмәр тәнне, күмә алмас яркын ва җир тулы күңелне. Үлем диеп әйтеп буламы соң, җыеп үлгән мондый үлемне?